Инде матур гадәткә кирип китте. Нәкъ 15 гыйнвар көнне һәр елның башында без шушы һәйкәл янында җыелабыз, очрашабыз һәм бөек шәхес, күренекле якташыбыз Шәйхи аганы искә алабыз. Шуннан да ул безнең күңелләребездә инде 110 ел, гасырдан артык ара узса да, вакыт узса да, ул әлдә безнең хәтерләребездә, без аның белән шиксез горурланабыз һәм буыннан буынга менә шундый якташларыбыз, татар милләтенең җәүһәрләре булган да якташларыбыз барлыгы турында әйтәбез, сөйлибез, укытабыз һәм аның иҗаты белән сокланабыз. Алга таба да шушы матур гадәт дәвам итәр дип ышандырасым килә һәм инде күреп торасыз, республикабыздан никадәр аны хөрмәт итүче безнең бөек шәхесләребез, язучыларыбыз, журналистлар, каләм осталары җыелган. Бу безнең өчен зур шатлык, зур сөенеч. Алга таба да шушы гадәт инде дәвам итәр дигән ышанычны әйтәсем килә. Шәйхи ага ул безнең zamanında үткен телле сүзен кистиреп турысын әйтә торган шәхесебез булган һәм менә ул үзенең исемен үзе исемендәге премия белән мәңгелек итеп калдырган. Үзенең әсәрләре аның исемендәге туган авылындагы китапханәдә Аның әсәрләре шушы китапханәне оештыруда төп чыганак булган. Һәм 82 елдан бирле, менә 33 ел инде Мамадыш районы аның исемендәге шушы премияны биреп килә. Һәм безнең йөзләгән язучыбыз шушы премияның лауреатлары. Мин үзем дә 93 елда шушы премияны алуым белән горурланып яшим һәм һәр кайда минем исемемне миңа сүз бергәндә Шәйхи Маннур премиясе лауреаты дип әйткәндә горурлык хисләре кичерәм. 10 июньдә мәрхүм булды ул. 1980 елның быел аның үлгәненә булачак менә җәй аенда 10 июньдә 35 ел. Шуң айдан икәнебез инде менә мактаплап монда Тулбай авылында премия җиттерәсе бар бергәләр. Зурлап шунда бүген халык белән чаршап булмый шуңа күрә монда. Район чаршавында. Тулбай менә нәтиҗә лауреаты кредитлар да. Быел инде менә шуларга иш торабыз. Җәй яңадан киләбез. Үзе Алла бирсәләрсә. Кемнәр килмәгән менә Ираклардан безнең кешеләребез бар. Муртидан бар безнең Ринат Баттал дигән җегетебез лауреат инде. Сарманнан җегетебез алар килмәде чөнки салкын Ирак. Шуңа Мәскәүдән Нәҗифә Кәрим бар, инде Мөхәммәдиевлар белән икесе бергә. Байтурсылар менә безнең Нурҗия ханымында алып тора. Шәйхман премия лауреаты Көнкамадан. Из Старо-Чебоксарска наша, из Ново-Чебоксарска верно. Наша землячка, земляника, называем всегда так. Спасибо за уважение. Onlar bizim Nezur Ahmet, bizden kitap neşri direktörü, Tatarsin neşri direktörü Demir Sabircan oğluna, Şemahanasına. Çünkü onlar bana zikler çarşıp duralar, bağlar şunu çıkardılar iki kitabın. Hem de tarafara üzeytir ol. Daha nini puanlardan var. Bu sarıman var bizim, jiginin 70 yılına tol, soğuşluğuna 73 yıl olacak. Son aydan bir duruşlayan kişi şeyhaka. Allah Resulü devamlı olur diyoruz. Güzel. Yaman bir sarı. Her sözünü veremizinde, ben aksakalımızga. Vakit Ağalif'le ul Tatarsın Yavuzlar Birliği'nin şerefli ağzası. Bizden iki kişi bunda, bir sen bana Reymi Gübey dostumuz buna. Rıfat Cemal Yakray'ın tarafı olpağına göresin mi? Evet, çok güzel. Sözünü veremiz. Vakit Ağa sizge. Cemaat gadette haber kılgan vakitte bilgenimiz şeyinde dua okuyuz. Allah Teala nişe kabul ete. Kim okuğuna kavramasdan Allah Teala kabul etsin. Min buldur algan şey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Demek kışla alkışlar ikinci laureatımız Liliye Hatip kızı Muhammed Canova. Liliye Hanım, rahmetiniz. Qadrli yurtdoshlarım, hurmatli yozuvchilar, shoirlar, adabiyot suyuvchi do'stlar.
bu бүләк, bu мәртәбәле бүләк минем өчен көтелмәгән нигъмәт булды. Минем иҗатыма игътибар итеп, минем иҗат җимешләремне шушы мәртәбәле бүләккә лаек дип тапкан агайларга минем рәхмәтем ихластан, чиксез, бик зур рәхмәт. Мин бүген бик нык шатланам, бик нык сөенәм һәм горурланам. Шушындый бүләккә лаек булу, ул сөенеч, шатлык хисләре белән бергә миңа тагын да зуррак җаваплылык та өсти. Чөнки Шәйхи ага Маннур бит ул бик талантлы шәхес булган. Ул үзебезнең районның Тулбай районында, Тулбай авылында дөньяга килеп, бөтен татар дөньясына мәгълүм шәхес булып әверлә алган. Ул татар әдәбиятының туган телебезнең сагында торган, шушы өлкәгә үзеннән зур көч керткән, үзеннән соң зур иҗат мирасы калдырып яшәгән шәхес. Димәк, бу бүләккә ия булган кеше, ул инде Шәйхи Маннур биеклеген саклап яши алырга тиеш дип мин саныйм. Моннан тыш, Шәйхи ага Маннур үзеннән соң менә шушындый зур бәйрәм оешуның йоткысын үзе үк салып киткән шәхес, акыллы, зирәк шәхес. Тагын менә монда залда утыра һәм барысы да килмәгән күпчелек монда. Мин кичкенә чагымнан сокланып, кара нинди талантлы шәхесләр дип алар биеклегенә әллә кайдан түбәннән карап яшәгән кешеләр бу залда шушы бүләк ияләре утыра. Димәк, шушы бүләк ияләре, талант ияләре янәшәсендә йөзгә кызыллык китерми торган кеше булырга дигән таләпне дә куя бу бүләк. Шәйхи ага безнең арада инде 35 ел юк, ләкин аның туган көне үзенең вафатыннан соң да ел сайын менә шулай зурлап билгеләп үтелә. Безнең исән язучыларга да мондый бәхет тәтеми, чөнки туган көннәрне, юбилейларны 5 елга, 10 елга бер үткәрәбез. Шәйхи ага менә шушындый зур бәхеткә ия булган шагыйрь, язучы һәм минемчә аның бу бәхете аеруча балалар өчен иҗат иткән әсәрләре нәтиҗәсендә. Менә аның һәр шигырен, һәр әкиятен менә шулай балалар сәхнәләштереп, бик матур иттереп, аның иҗатын мәңге яшәтәләр шулай. Аның кичкенә вакытта миндә ятлап калган бер шигырен менә хәзер сезгә сөйләп күрсәтәсем килә. Кояш кача болытка, без калабыз суыкта, ә безгә җылы кирәк, су керергә тизрәк. Эй, сырыйбыз кояштан, барыбыз бер тавыштан. Кояш чык, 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 синең җылың бик танзык. Чыксаң без сөенербез, тәмле бутка бирербез. Тәмле бутка Казанда, тәти кашык базарда, тәти кашык саф алтын, кирәк безгә салкын. Бик яраткан кеше генә үзенең туган ягына, туган авылдашларына, туган районына чын йөрәктән ярдәм итә ала и файда китерә ала. Туган авылым минем, өчеп кайтыр җирем, саклыйм сине күңел түрендә. Һәр чак тартып тордың, янар кояш булдың, юл яктырттың тормыш күңемдә. Ана хисе хаклы, баланыкы татлы, шундый хисләр авылым безгә хас, үзгәләнә үзәк һәм сызлана йөрәк, синнән башка безгә шатлыгас. Чын йөрәктән ярату, яки менә без төшенәбез, кешеләрдә җырлау таланты, яки зәшит гармунда, яки башка талантлар белән таныйбыз. Ну яратуда да аерым талант бар. Шәйхи Маннур үз ягын, үз авылын аерым талант белән яраткан. Рәхмәт аңа. Efendi, менә инде бүген Мамадыш төбәгендә Шәйхи Маннурның юбилее бара. Менә шушы уңайдан инде Шәйхи Маннур хакындагы истәлекләрегез белән уртаклашсагыз иде. Ул нинди шәхес иде?
Şahıs olarak biz indi elbette ama hukukka yaş bulgaç anıtılız işler bile bizde kayıt olmayın. Lakin bulay yaş vakitte ülkenlerini bir sintiklep korap güzetip bilesin bir. Ana çok güzetiplerden çıkıp binana bir kabil atı hem üst sözünde nık tura durgan bu sözünü kişiliği bilen. Binanın İpteşleri de birge olar bir yazışlar bütün kuşaklaşıp veriyor olmuyor. Onun ipteşleri de Rus kurgan kişileri de Ömer Beşir Buğan, Hasan Tufan. Ben hatta olayı kendim bilmedim. Ben sonlarına onların bir koşan birgeler söyleşip oturganını da görmedim. Onlar indi meclisler ziyatıran bulanlar, üzeri şuraşatıran bulanlar. Elbette andalar Tatar'ın yazmışı turunda, millet yazmışı turunda, dil yazmışı turunda söyleşkenlerdir diye öyleyim. Olay senzuru bir katayı bittiğini bu vakıtta. Onları yazıp da çıkıp olmuyor millet turunda. Menfaatını koyurdu. Buna şu söyleşilerden çıkıp belki bize kamerada hat yazanlar. Çünkü Amirxan'ınki de onun dostu bo'lgan. U da yozg'irga o'ylagan bo'lgan. Lekin yozmay qolgan, uni yozib qolgan. Shayx Xrushchev ismidan 1957 yilda xat yozar. Bu xat albatta Xrushchevning qo'lina borib kirmagandir deb o'ylagan kerak. Chunki u so'nggi vaqtda arxivdan olimlar tomonidan topildi. Ana indidir kitap qo'yilgandir xatda. Lekin yozuv ham ularni jibergan bir. Bayadır arxivga borib kirlik qilish Muridanın üzünün kolunda kaldırmadan, şulay mı? Bana Marsil Efendi şol xatның iştəliği bilə əzrək qısqaşağına. Xat Rusça yazılgan o, yüz kolu bilen. Mine minnetsiz çok katırdı xatda. O ekonomik yağı, avullar, hem Tatar dili okutu, mektepler, milli meselenin kısılığı turunda yazılgan. Hem ne bugünkü problemalar, çok katır. Bu xatni yazganda 50 yıldan artık vakit ötken bitindi. Onda ko'tarilgan problemalar bugün de aktual. Mana anı koyda. Hikmeti. Şuluk problemalar. Biz bugün Lenin'in sözü var bir tane. Bir adam alga, iki adam arka degan. Ne şunun gibi. Biz bu meselelerde iki adam ortağına gitmemiz alga varmamız. Şeyh'i ağa ko'targan problemalar şu kelir. Hatta ko'ysa ortqa chiqingan deb aytasiz. Bizdagi tishqi ko'rinish bilan ko'proq berilib yurtlar motor tuziladi, shaharlar motor tuziladi, yo'llar tuziladi deymi? Bir ko'p narsa olg'a ketgan. Lekin milliy problemalar, aning dil masalasi, o'qutuv masalalari, mana bizning xalqqa kerakli problemalar olg'a ketmagan.